Sizning studiyaga chaqirib, uçup kelib jetdik. Менә бит. Аллага шөкер. Рифат, сезнең өчен көлкене башка көннәрдән нәрсәсе белән булса да аерыламы? Сез бу көнгә әһмият бирәсезме? Минем һәр көн 1 апрель бит. Һәр көн көндә юлда, көндә күлке. Юмористлар юмор буенча бара кирәк, пародия кирәк, җырчылар буабурлык. Булырсың, җырчыда булырсың. Әле пока юмор буенча бака өйрән. Кайсы өлкә якынрак, кайсы юнәлешне үз итәсез? Мин ничек дип әйтим икән, теге салат әйтмешли. Син не җырчы түгел, не алып барыш түгел, не биючи түгел, кем сан син. Ул миңа әйтә, синдә что-то есть, синдә нәрсәдер бар. Хәерле көн, исәнмесез. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Сезне кайнар сәламлим мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүген 1 апрель көлке көне. Халыкта бу көнне елмаеп каршы алсаң, ел буена елмаеп йөрерсең дигән сүзләр йөри. Чыннан да бер-береңә елмайсаң, дөнья яктырып, ямьләнеп китә. Без дә көнебезне елмаюдан башларбыз, чөнки тапшыруыбызның кунагы юмор остасы, җырчы Рифат Зарипов. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көннәр, исәнмесез Гөлсә? Ничек хәлләрегез? Ничек безнең студиябызга килеп җиттегез? Аллага шөкерләр, әлхәмдүлилләh. Әйбәт, көлеп торабыз, янып торабыз, җырлап торабыз, диеп торабыз. Sizning studiyaga chaqirib, uçup kelib jetdik. Менә бит. Аллага шөкер. Рифат, сезнең өчен көлкене башка көннәрдән нәрсәсе белән булса да аерыламы? Сез бу көнгә әһмият бирәсезме? Минем өчен бу көн җектәрдәге кемдер инде көтеп аладыр инде белмим. Бу көнне артык та көтеп талына торган бәйрәм түгелдер инде. Истә тотасызмы бу көнне? Но, истә тотам дип, минем һәр көн 1 апрель бит. Һәр көнне көндә юлда, көндә күлке, көндә төркем белән көлешәбез, үзебез көлешәбез. Мин бер көнне дә көлмичә уздырганым юк, шаярмыйча, шаяртмыйча, көлмичә, көлдертмичә, чөнки ул минем тормыш халатым, үземнең образым дип әйтим инде, һәм миңа ул җайлы, миңа нинди генә ситуацияларда мин һәрвакытта күлке белән, юмор белән, шаяр белән чыгып китәм. Бу минем өчен көндәлек рәхәт көннәрнең берсе, һәм бу безнең бәйрәм килеп чыга бит әле. Шул, бәйрәм белән. Рәхмәт, бик зур. 1 апрель көнне сезне алдалаганнары бармы? Мәктәп вакытларында булгалагандыр инде ул бәлки. Хәзер инде олай берләргә теге алдау бит инде ул безнең 1 апрельдә генә түгел, теге төпкә үк төшсә. Көне-төне алдау бар. Шуңа күрә, булай үземнең андай нигә эләккәнем юк әле. Эләгергәзмәсен инде Алла сакласын. Рифат, сез бит инде Казанга җырчы булу нияте белән килдегез, һәм сезнең юлыгыз юмордан башланып китте. Ни рәвешле сез юмор дөньясына кирип киттегез? Ул мин авылдан Казанга килгәндә 2003 ел мәктәпне төгәлләгәндә бөтен күрше-тирә, бөтен авылдагы әби-шәбиләр, абыйлар, апалар синнән дә әйбәт җырчы юк дип, фалак тоттырып Татарстанга җибәргәннәр. Казанны яулыйбыз дип килгән идем. Монда килеп, чыннан да шан җырчыларны күргәч, фикерләр үзгәрде. Күзләр зурайды, һәм инде укырга кергәч, укый башлаганда, мин Салават абыйда укыдым бит инде, тамашачыларыбыз белә, сез дә беләсез. Шунда Салават абый әйтте, юмористлар юмор буенча бара кирәк, пародия кирәк, җырчылар буабурлык. Булырсың, җырчыда булырсың. Әле пока юмор буенча бака өйрән, ул сиңа бер плюс була дигән. Шуннан да ул миңа шул плюс булды. Инде бу мунча ташларын карап тәрбияләнү, Салават абыйның концертларын, бик күп менә алар буындагы концертларны карап тәрбияләнү, индидер бер этәргәч юнәлеш бирде һәм шушы эшне инде Аллага шөкер, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән әлегесе мизгилләрдә шулай эшләп биреп киләбез. Аллага шөкер. Рифат, хәзер әйдәгез, сезнең пародияләрегезне карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Рәхмәт. Әле бер мәзәк чыгарганнар, тагын берне имеш Салават Фәтхетдинов белән Айдар Галимов очрашканнар да Казанда. Айдар абый инде Салават абыйга аңлата икән. Саламат. Мана син иштеңме әле? Нәрсә әле? Мана Путин бит яңа закон подпис айтты. Пенсияны узган айтты, мына сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк, сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк. Шагасы кисәшек, я тебя не держу. Саламат, алай гына түгел, бар бер шидырган урының булырга тиеш, син бит биздинлек җырлап кына йөрисең. А что предлагаешь? Ну, что предлагать, дип, мына Уфада булса, мин сине бер унаштырган булыр идем, конечно. Айдар искрем? Айда. Улар икесе чыгып утырганнар машинага түгел, мотоциклга.
Ну, енді Салауат абай гонщик боларақ өзі рөлге отырған, артқа отырған Айдар абай Қазаннан Уфаға шығып кеткендер, шабалар, Татарстан шығып кеткендер, Башқұртстан Республикасына келіп кіргендер, еркейлерін ұзып Дүртилеге жеткендер. Қарайлар, Дүртиле поворотында, юл шатында екі шимаданын тұтқан Нефқат абай басып тұрақ. Ну, мұны көріп тоқтағанлар ендек. Nefkat. Қай барасың? Барам мı, қайтам мı, мен білмейм. Нефқат туғанша білмейсің, сен елі барасың, елі қайтасың. Елі қайтасың, елі барасың. Мұнда бұйтан вариантлар yok Нефқат. Наверное. Bu beni işe kırtırga barasın bak. Барам. Нефқат туған, мұнда сен орын yok, конечно. Давай, люлькаға отыр, яма, садись люлькаға, шимадандарын ал. Шимадандары білен бірге люлькаға отыртқандар, тиегенler Нефқат абайны. Қозғалып қана кеткенler, Нефқат абай нәрседір айтмақшы болып. Нефқат абай тілге келіп, нәрседір айтасы келіп. Лу. Нефқат туған, сөйлешме, пожалуйста, Салауат гонщик, ол барыр тоқтамай. Лу. Нефқат ауызыңы ябайын, шабанар кірабайын, сөйлешме, пожалуйста, туған. Yap. Ağzını. Нефқат абай тында алмайшы, сабырлық білән түзіп кіне, тілін тішлеп, Уфаға қадар келіп жеткенлер. Келіп тоқтағаш, мотоциклдан Салауат абай үшкенде. Nefkat. Dağırıp. Nesesin yol boyu. Lü. Nerede kilgaçete bulmuştu öyle. Мына самдыл Нефқат келешті бола бет енді. Мұнаға Салауаттың медедің мұнаға сөйле. Егітлер! Люльканың түбі жоқ. Сыңғы елларда нишләптер сезнең концертларыгызда пародиягә урын әзрәк кебек. Сәбәбе ниде? Сәбәбі түгіл. Мен бит енді парадис түгіл, күчлі парадисларыбыз бар біздің өзіміздің татар эстрадасында әйтекенде. Әбдей Хабариев, Данир Сабировлар, олар аны үйренелер, олар шын-шынлап келіштіріп, тауышын да шығарып барысында әйтіп ішілер. Менің бит бұл пародия... Сіздің де бек әйбет келіші бар. Мен өзімнің пародия, мен бұл әйберге хәтта уақында келмейм. Бұл тамашашылар сұрау бойынша ғана мен бір банкетта ма қаяда бір силәгәнінде шаярып қана, шундан соң ғана келіп шыққан бірнеше концертта ғана көрсеткілген әйбер ол. Һәркем үз эшен ничек оста башкара, шулай гына булырга тиеш. Пародис икән, пародиялар белән шөгыльләнсен инде ул, менә кемнең ничек язучы язсын, шагыйрь булсын, бөтенесен дә бергә бултап, аны 100%, хотя бы 90% булдыра алмаса, аны маташып бергә тегене. Бу күрсәткән әйбер, бу әлбәттә теге якын тирәсендә генә йөрү. Мин аны Миңа калса бик әйбәт. Рәхмәт, алай дип әйтәбез. Сез юморда нинди темаларны үз итәсез? Юморда миңа күбрәк ошый бүгенге көн кадагында булган ниндидер шушындый проблема да түгел, ситуациялардан чыккан, менә хәзерге көндә без барабыз, әйтик, менә барабыз Апас районына, барабыз Буа районына, барабыз Казанда булабыз, Уфада булабыз, Башкортстанда, төрле районда. Һәрбер районның үзенең бәләкәй генә булса да бер ситуация проблемасы була. Анда бер кеше була, бер шундый бер беленгән кеше була. Аның бер айныгы була, бер исереге була дигән шикелле. Менә шулар белән бергә бәйләп, шул алар да белгән әйберне бәйләп сөйләү, кешегә карашыннан да шулай бит булый бу. Менә шушы әйберне күрсәтү миңа менә хәзерге булган әйберләрне сөйләү, тормышта булган хәлләрне сөйләү, уятсызлык кертмичә, теге урынында гына, матур гына әйтеп, шундый әйбер сөйләү миңа күңелемә дә рәхәт. Миңа күбрәк ошый менә хәзерге заман белән элекке заманны чагыштырып сөйләүләр, элек ничек булган, хәзер ничек яшибез, элек кеше ничек чиратта торган, хәзер ничек чиратта. Ну, менә шуларның барысында элек телефон булган, булмаган, менә шундый әйберләрне бәйләп сөйләү минем үземә дә җылылык та бирә, рәхәт та бирә һәм ул мине әйтәсе килеп сөйлим дә. Демәк, актуаль темаларны күтәрергә тырышасыз инде. Сценарийларны сез үзегез язасызмы, яисә сезнең ярдәмчеләрегез бармы? Сценарий, менә узган елны сценарий язырга дип бер авторга биреп караган идем, әмма ләкин менә минем нәрсә әйтергә теләгән андый әйбер керми анда. Без үзебез төркем белән җыелабыз да, кайсыдыр әйбер анекдоттан, мәзәктән килеп чыга, кайдадыр кыска гына кирәк икән безнең җыр белән бәйле буларак, менә бу җырдан соң менә бу мәзәк туры килә икән дип шуны сөйләп куябыз. Каякта үзебез утырып язабыз, әйдә булай дип шундай белән килеп чыга. Төркем белән эшлибез бу эшне. Ничек уйлыйсыз, татарда юмор язу осталары бармы? Татарда юмор язу осталары бар инде, булып торган, мен юлтыга әйтә дә, татарда юмор юк. Татарда юмор булмаса, ничек инде менә шул ук театрларны алыйк.
иерилеп халык йөри, аның бар комедиясы, аның бар драмасы, аның бар көлдерә торганы, елата торганы, уйландыра торганы. Монча ташы 40 елдан артык эшләп тора. Заллар тутырып куялар 20 көн. Ник татарда юмор булмастан инде. Буа сатира театры, без, әбриләр, данирлар, менә яшьләр, язучылар да бар, эшләүчеләр дә бар. Ул юк дисәң юк инде, бар дисәң бар, күрә белгән кешегә бар. Минемчә шулай дип уйлыйм. Менә театрларны искә алып киттегез. Мин сезне чыннан да театрда бик яш күрәм. Театрга сез иҗат өчен илһам алу өчен киләсезме? Яисә инде бу ыгы-зыгудан ял итү өченме? Менә буларның барысы да бергә кергән инде. Кушыламы? Кушыла. Мин укыган вакытта безгә бит театрга йөрергә кушалар иде. Мин бала чактан ук без ул вакытта ТНВ дигән каналда юк әле. ТРТ эшләп утырадыр. Ул 2 генә сәгать күрсәтәдер. Шунда спектакльләр күрсәтеп алалар, яртышар сәгать барадыр, 40 минут. Безнең Оренбург ягында була, шунда йөреп булмыйдыр, ерак килергә. Мирхәйдәр Фәйзи театры безнең авылга килсә, мин аларны киреп бетеп, шул 5-6 яшымда уже шулар арасында йөреп, шулар белән саташып утырадыр инде. Монда килгәч, Камал театры әлбәттә, Тинчурин театры, башка театрларда йөреп, карап, тәрбияләнгәч, мин чыннан да беренчедән шушы дөнья мәшәкатьләреннән әз генә арынып, шунда килеп карап, утырып, спектакльдән чыкканнан соң да 4-5 сәгать эйфорияда булам, бар машинада утырып уйланып утырам, үземә ниндидер анализлар чыгарам, уйлыйм, миңа ул рәхәтлек бирә, миңа ул оныттыра, мине гапга димә теге бернинди уйсыз бер сабый балага әйләнеп калам мин ул тамаша залында. Һәм ул миңа шундый рәхәтлек җылылык бирә. Миңа гына түгел, күп тамашачыларга шулайдыр. Аннан соң хәзерге вакытта Әйдә Шаяр татар лигасы бар. Сез аның артыннан күзәтеп барасызмы? Кызганычка каршы ишеткәнем бар, күзәткәнем генә юк, шул менә барып килә чакырдылар, Алла бирсә, тиз арада барып килермен дигән ният белән торам. Алла бирсә. Белмим, чакырсалар, барып карарга кирәк, барып карыйсы кирәк. Әлбәттә, танышып бару. Әйе. Зыянга булмас. Юк, бер кашанда. Рифат, менә сез әйтеп киттегез бит инде, күпчелек үзем язам дип, үземнең Үзебез. күңелем кушканча, әйе, үзегезнең төркем белән иҗат итәсез дип. Ул бит әле материал туплаганнан соң әлеге кызыклы вакыйганы тамашачыга дөрес итеп тәкъдим дә итә белергә кирәк. Юмор сөйләү буенча үз өстегездә ничек эшлисез? Көзге алдында репетиция ясыйсызмы? Әллә башта кемгәдер күрсәтәсезме ул материалны? Менә без алай да әйткән бар, көзге каршында да сөйләп караган бар, идә җыелып репетицияләр дә ясаган бар, студияларда алып әзерләнгән бар. Менә уйлыйсың әйме, үзебез сөйләшәбез дә, менә бу мәзәк сөйлибез дә, все, халык бу җирдә көлә, ә моннан соң моны әйтәм, моннан соң бу шигырьне сөйлим дә, все, менә үзеңчә уйлаганча 100% идеальный. Шалт концертны куясың да, син уйлаган әйбердә шалт та юк, пылт та юк, көлмиләр дә, кулда чапкылар, аңа, иң әйбәте, иң дөрес фикер, әзерләгән программаңны репетиция мул, ничекме, син бит бирелеп эшлисең барыбер, аны мин репетиция санамыйм мин әлбәттә. Тамашачы каршына чыгасың да, шушы программаны күрсәтәсең. Ошаганы, миңа иң ошаган тамашачы авыл тамашачысы, мин үзем авыл баласы булгангадыр бәлки, гади, рәхәт. Аның инде шәһәрендә куйсаң да авыл тамашачысы килә безнең татар сәнгать эстрадасында барыбер. Алар сиңа дөрес фикерне әйтә, балам бу костюмың туры килми сиңа, бу костюмны алыштыр, монсы матур булмаган, бу мәзәгең уятсыз, монсын сөйләмә, менә монсы матур, менә бусы вот, менә бу җире кызык булды, бу җире кызык булмады, бу җирың сиңа туры килешә, бу җирың килешми, бу биючеләреңә әйт, бу музыкантыңа алай дигән. Менә шушы репетиция, менә настоящий тамашачыга керәсең, тамашачы сиңа үз фикерен әйтә дә, алар мин теге без тамашачыны тәрбияләргә тиеш әлбәттә, но тамашачы бит хәзер тәрбиясез түгел. Ул театрларга да йөри, ул телевизорда карый, ул сәнгатен дә белә, ул китап та укый, ул барсын да белә. Ул күп безнең яшь буын артистларына караганда тамашачы күпчелек алар белемлерәк тә, дәрәҗәлерәк тә, тәрбиялерәк тә. Шуңа күрә минем иң теге Беренчедән минем әни нык тәнкыйтьче, ул һәр вакытта миңа әйтә: "Улым, нинди генә концертын куйсаң да, хоть авылдамы, райондамы, шәһәрдәме, хоть Мәскәүдә куй, хоть Америкада куй, һәр вакытта уйла, залда мин дә утырам" дип уйлады. Нинди уятсыз мәзәк сөйлисеңме син? Менә әниеңә концерт куям дип уйлады. Икеләтә җаваплылык. Мин һәр вакытта концерт башланыр алдыннан, чыгыр алдыннан шуны уйлыйм да, все нормально. Әни бар әле залда дип беренчедән тынычлык алам үземә, залда әни дә бар бит әле дигәнни. Кирәкмәгән әйберләрне сөйләмәскә икән уже. Икенче яктан җаваплы да. Ике җавапта шундый. Рифат, менә үзегез әйтеп киттегез, сәхнә костюмнары турында. Чыннан да сезнең сәхнә костюмнарыгыз бик үзенчәлекле, аерым зур игътибарга лаек. Сез аларны махсус шулай якты төсләрдә тегәсезме? Бу үзенә күрә бер юмор фишкасымы? Монда барсы да кергәндер инде. Миңа үземә гел ачык төсләр ошый. Менә кызыл, теге әни әйтә ди мине, теге әни әйтә, теге кызыл төс кызыгасың, тиле кызылга дип. Син әйтүем түгел, теге үле күрмә.
Минем үземнең бөтен кием кызыл, бөтен әйбер күбе белән кызыл, сары, зәңгәр, яшел, менә шундый ачык урыс әйтмешле яркий ниләр миңа шундый ошый. Һәм ул ниндидер кешегә дә җылылык, позитив бирәдер дип уйлыйм. Теге бит инде соры төс, теге караңгы төс, ул теге кайфны төшерә торган, итә торган. Бу минем генә фикер инде. Яктылык белән сап-сары булып килеп чыксаң, кешегә дә кайф, ише елмаеп та, мәзәк та сөйләп җибәрсәң, ничектер теге рәхәт тә булып китәрдер дип уйлыйм. Буны беренчедән минем үземнең фикер һәм боларның барысында хатын эшли. Тормыш иптәшем. Менә татар юморы турында сөйләшеп киттек бит инде. Әйе. Сезнеңчә татар юморының йөзе шулай да нинди булырга тиеш? Татар йөзенең Юморга нәрсә җитми дип уйлыйсыз бүгенге көндә? Юморга менә язучылар бар дидем дә мин артык теге без бит барыбер яшерен батырын түгел, күп әйберне урыстан да урлыйбыз. Әлбәттә. Урыстан да алына. Урыслар чит илдән урлый инде. Без шул урлаган әйбер урысныкын карыйсың да, кызык булды бу. Тәрҗемә ясыйбыз. Ул урыс сүзе белән атырга мөмкин, кызык булырга мөмкин. Татар сүзе белән ул бик кызык булмаска да мөмкин. Безнең үзебезнең сүзләр белән бәйле буларак китереп, кызык иттереп чыгаручылар, язучылар менә бу сыгына әзгенә аксыдыр дип уйлыйм. Әгәр шулай матур итеп язганнарын, кызык итеп язганнарны язучылар үзләре әгәр алып туктале, моны сиңа бирмим әле, Марифат укымасына үзем укыйм белән чыгып дип шайтый икән, яза торган кеше язып, укый торган кешегә, сөйли торган кешегә бирсә, менә монысы идеаль дип уйлыйм. Рифат, менә сез уникаль артист дип әйтсәм, ялгыш булмас. Сез үзегез концертларыгызны алып та барасыз, җырлыйсыз да, бийсез дә, уен көлгегә дә сез оста. Оялтасың син мине. Шулай да үзегезгә кайсы өлкә якынрак, кайсы юнәлешне үз итәсез? Мин ничек дип әйтим икән, теге Салават абый әйтмешли, Аерым булмыймы? син не җырчы түгел, не алып баручы түгел, не биюче түгел, кем соң син? Ул миңа әйтә, синдә что-то есть, синдә нәрсәдер бар, ниндидер. Миңалар барсы да якын. Миңаның теге мин биюче дә түгел, чыннан да мин җырчы да түгел инде, чыннан да юморист та түгелдер, алып баручы түгелдер. Миңалар барсы да якын, рәхәт. Менә әйткәнемчә, шушы буын артистларын карап үскәч, мин хәтта мәктәптә укыганда да, дәрестә дә мин теләсә нәрсә сөйләп, көлдереп, бөтен укытучы алда торса, мин иң артта утырадыр идем, әйбәт укучылар иң артта утыра бит инде. Бөтен бала миңа булай карап утыралар инде, Рифат гына нәрсә сөйләр икән дәрсә, мин артта концерт куеп утырадыр идем инде укытучыга. Миша әйткәнмендер инде әлбәттә, азы шуга утырам. Но минем ул бала чактан килгән әйбер миңа барсы да якын, җырлавы да, сөйләве дә, үземнең Аллаһ Таала биргән мөмкинчелекләрдән чыгып, җырларга тырышам, Аллаһ Таала биргән мөмкинчелектән чыгып, шаярага, көлдерергә, тормышка, тамашачыларга, халкыбызга ниндидер бер позитив, рәхәтлек бүләк итәсе килү. Димәк, барсында тигез, үз итәсез, Әйе. якын итәсез, һәрберсе кадерле. Һәммәсе кадерле. Әйе, Рифат, менә җырларыгыз турында да сөйләшеп китәсе килә. Сезнең җыр сүзләренә игътибар итсәк, алар шундый әйтергә кирәк, мәгънәле, көйләренә килгәндә алар үзенә күрә бер халыкчан, күңелгә ятышлы. Җырны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәсез? Төрлесе бардыр инде аның. Теге бөтен җырында ошатып та бетереп булмый, бөтен җырчыны да яратып бетереп булмый дигән шикелле. Бар уңышлы җырлар да бар безнең, уңышсызраклары да бар инде аның сайланганда. Сүзгә игътибар итәбез. Менә без эшлибез бергә Айдар абый Тимербаев белән, Альфред абый Якшембетов, Фирзар абый Муртазин, Риваль Хисмәтуллин, бу ки язучыларның да авторлары инде. Исәр апа Ихсанова шагыйрә, Айгөл Вәлилина, Айдар Мирхаҗевлар, Илмир Җәлиловлар, шулар бергә. Беренчедән сүзгә игътибар итәм. Әлбәттә инде теге сүздә ниндидер булса әйтә торган мәгънә булырга тиеш, фикер булырга тиеш. Маннары инде көйләр инде ул шул җиде нот инде ул барыбер әйтсәң, булай да матуррак булган, уңышлырак чыккан җырларга тырышабыз инде. Барсына да игътибар итәсе килә, барсына да. Теге чыктым да, әйдә мин дә җырлыйм әле дип теге теләсән инде сүзгә җырлыйсы килми инде, әйтәсе дә килми. Ниндидер барыбер менә миңа бик күп тамашачы да әйтә инде, менә бу җырыңда фикер бар, менә бу җырың аңлау, менә шу безнең тормышка көч бирде, менә бу җырың безгә уйланырга нәрсә бирде дип. Әле күңел халәтенә дә туры килергә Әй, тиеш. күңел халәтенә дә, үземә дә, аны бит әле үзең аркылы уйлап теге нитеп тә чыгарга кирәк. Үзең аңлап, аңлата да белергә кирәк, җырны аңлатырга да кирәктер дип уйлыйм инде. Шуңа күрә сүзе дә, көе дә барсы да кадерле, барсы да якын. Рифат, сезнең хәзерге вакытта 8нче сезон концерт программагыз белән Алла сез бирсә. Татарстан буйлап йөрисез. Әйе. Әлеге программада сез халыкны нәрсә белән шаккаттырырга ниятләп торасыз? Менә бу теге без күлеп әйтәбез инде, теге 1 ел декретта ятканнан соң чыгып киттек бит инде хәзер гастрольләргә, январьдан башлаган идек. Шаккаттыру дигән әйбер хәзер кешене бер нәрсә белән дә шаккаттырып булмый. Беребез дә бер нәрсәгә дә шакта катмыйбыз. Хоть әллә нәрсә булсын, концерт программасы гына түгел, гомумән тормышта, дөньяда әллә нәрсәләр булсын, дөньясы аст-өскә килсә дә беркем дә шаккатмыйча, шулай булгандыр инде әлбәттә шуның белән.
Программада шулай ук ихласлык, җырлар, шаяру, мәзәк, бию, шул ук төрле төстәге костюмнар һәм 100% җылы энергия һәм турыдан-туры күзгә күз карашып аралашулар, сөйләшүләр, шулар көтә. Юмор концертның ничә процентын тәшкил итәчәк? Юмор, белмим, бер 30-40 икән инде, 40-50 микән инде, белмим, алай әйтә алмыйм. Безнең бер концерт бит менә әйтик, бүген бер районда булды, иртәгә башка районда. Алар аерыла. Менә җырлары шул ук аның, ә менә сөйли торган сүзләр үзгәргән микән. Әгәр тамашачы җылы, дип, теге шундый итеп, каршы алып, мин сорау биргәнгә җавап биреп, сөйләшеп, аралашып утыралар икән. Әлбәттә, импровизация дигән әйбер китә, аралашу китә, көлешү китә, сөйләшү китә. Ул озакта сузылырга мөмкин. Кайчан да кай вакытта тамашачыларга сорау бирәм, сөйләшәм, алар дәшмиләр, сөйләшмиләр икән. Алар менә әйтик, просто карарга килгән, ул сине карап утыра, яратмыйча түгел, яратып карап утыра ул. Әмма ләкин ул теге, ояла кыен, сына сөйләшми, дәшми, бөтен кешеләр бит торып сикереп биеп китә алмый. Һәркемнең үзенең теге комплекслары, нәрсәләре бар, теге дәрәҗәсе бар үзенең, теге оялу кыен, сына дигән әйбер. Шуңа күрә, ул вакытта инде без инде үзебезнең программада әзерләгән программаны куябыз. Кай вакытта кеше инде теге рәхәтләнеп, гуләтте башлыйсың, андай сызылып та китәргә мөмкин. Шул Рифат бүген бит инде көлке көне. Көлке көне әлбәттә инде мәзәксез генә булмас. Сездән мәзәк ишетеп китсәк, бик шат булыр идек. Менә мин инде тапшыру башланганча әйткән идем, иң күңелгә тия торган, иң теге әйдәле бер мәзәк сөйлә дисәләр, теге югалып та Җиңел генә. Җиңел генә мәзәк, теге колобок повесился диләр менә. Мин әгәр ахыры булса шуның әйтәсе килә. Мәзәкләрне инде без концертларда ишетишербез, Алла бирсә, сөйләшербез, көлешербез. Менә бүгеннән башлап бер 4 көн Казанда булабыз, Алла бирсә, сезне чакырып калам, килегез, яме. Мин барлык менә шушы безне караган тамашачыларыбызга, безне карап утырган телевизор артында утырган тамашачыларыбызга әйтәсе килә. Күлеп яшик, җырлап яшик, шаярып яшик, матур яшик. Һәрберебезнең теләге бар, максаты бар, шушы теләгән теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларга үрләп, бәла-каза күрмичә, хәвеф-хәтәрләргә очрамыйча, күңел тынычлыгы белән яратып-яратылып, сөеп-сөелеп, илләребез тыныч булып, күкләребез аяз булып, Татарстаныбыз, Рәсәйбез чәчәк атып, матур иттереп яшәүләр насыйп булсын һәрбер. Рифат, бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге көнегезне безнең белән үткәргәнегез өчен сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Тамашачыларны сөендереп, озак еллар иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Амин. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Бик зур рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, мин Гөлүсә Сынгатуллина сезнең белән сау булашам. Елмаеп яшик.